Қадірлі оқушылар оқушылар, бүгін бізде қонақта Лилия Хайруллина. Лилия исәнме? Сәлем. Оқушарлықны оқушылар мені бик яраталар. Алар біздің бүтін жүрішілерді да яраталар. Менә мондайрак сорау бирим әле сиңа. Кичә яздым бугай син бер пост, туйдым, шуңа үзгәрдем дип язып куйган идең. Кеше сүзеннән туйдыңмы син? Нәрсә мәҗбүр итте сине үзгәрергә? Яки инде бу көзге депрессиямы? Мен бит хәзер генә үзгәрмәдем, ул инде еллар буе теге күңелдә җыелып килгән хисләр. Һәм менә бер момент килеп җитә, һәр кешендә шундый моменты булалар дип уйлыйм бу тормышта. Менә туйдым, бөтен нәрсә туйдырды, мин үзгәрергә телим, һәм инде гел башкача яши башлыйсың. Башкача тормышка карый башлыйсың дип әйтимме? Һәм менә шул бер депрессия моментыннан соң үзгәрешләр китте минем. Бу үзгәрүгә керә шул күлмәкләр барысы дамы, или ичке яктан да үзгәреш турында сүз барамы? Гомумән ичке халәтең. Күпмедер еллар мәсәлән яшәгән булсаң инде теге кешене тыңлап, хәзерге вакытта инде менә үзем ничек телим шулай эшлим, үзем ничек фикер йөртәм, киенүме ул, җырлаумы ул, һәр нәрсәгә кагылышлы. Аннан соң битеңдәге шәхси битеңне карап чыктым әле. Әнисе Лилиягә бер сүз дә әйтмим икән ни дип бер ханым язган. Маңа ни дип җавап бирдең? Гөлдания апа нәрсә дип әйтә Лилиягә? Мин бит инде ул яшьтән чыктым. Теге әни сүгә торган яшьтән, мин инде улы бала дип әйтимме, шуңа күрә кеше шәхес булырга тиеш. Шәхес ул кем? Үзенең фикерен җиткерә белә торган кеше дип уйлыйм мин. Үзеңне тагын менә рэп юнәлешендә сынап карарга булдың бит инде, әйме? Бу рэп сине нәрсәсе белән җәлеп итте? Монда әллә бәйләнерлек әйбер юк дип уйлыйм, чөнки минем уйлавымча безнең дуэт яхшы килеп чыкты. Без Нурминский белән дуэт яздырдык. Үземне бик комфорт хис иттем менә шушы стильдә. Тамашачылар инде бик күп фикерләрендә яздылар интернетта. Үземә шәхсән ошый, һәм теге яратучылар да бар. Күпме кеше бар, шул хәтлек фикер бар дигәндәй, һәр кемгә дә ошап булмый. Ошатучылар бар, шунсы сөендерә. Менә бер көннәре элек видеоңны карап утырдым да, элекке вакытыңны җырлаган видеосын куйган идең Инстаграмга. Менә шу вакытка хәтле күрсәтергә оялдым дип язган идең инде. Ни өчен үз-үзеңнән ояласың? Ул бит инде барыбер син Лилия Хайруллина. Мин анда инде тозарак идем беренчедән. Теге үз фигурамнан кыенсына идем, ничектер, комплексларым бар иде ул вакытта. Иҗатымда теге төгәл юнәлеш юк иде, шуңа күрә костюмымда анда инде бик әйбәт дип әйтә алмыйм, әйме үзеңне тиешле хәтлек карамадым үземне. Шуңа күрә әзрәк оялдыра. Әлбәттә инде оялырга кирәк түгел, бу бит инде элеккеге минем чыгышлар элек булган әйбер. Кеше менә шулай яши дә, тормыш барган саен үзгәрә, һәм инде мин дә хәзер үзгәрдем, һәм һәр яктан да менә стильле булырга тырышам, ничектер сыйфатны арттырырга тырышам. Ялдым инде чыгарганда. Нинди комментарийлар килде соң менә? Үз-үзеңнән оялырга кирәк түгел дигән комментарийлар килде. Кемгәдер мин ул вакытта ошаганмын, кемдер ошаткан мине шул вакытта. Алай тискәре комментарийлар килде дип әйтмәс идем. Яхшы әйберләр яздылар кешеләр. Һәм инде әлбәттә элеккеге вакыт белән хәзерге вакытның аермасын күрүче кешеләр әйттеләр инде, әлбәттә хәзер яхшырак дип, мине сөендерә инде бу. Димәк, минем тырышуларым теге юкка үтмәгән. Менә үзеңне берәр яктан үзгәртер идеңме син? Пластик операцияларга ничек карыйсың? Үзгәртмәс идем, әлеге вакытта мин канәгать. Бары тик һәр яклап инде ул теге фигурында тотырга кирәк рәттәйме, иҗат өстендә дә эшләргә кирәк. Әлеге вакытта мин үзем булдыра алган хәтлек эшли алам, көчем бар дигәндәй мөмкинлегем бар. Шуңа күрә ниндидер читтән тыш әйберләр ярдәмендә үзгәртмәс идем. Аннан соң, менә сиңа төрле комментарийлар язалар, әйме, шәхси битеңдә инде. Фотосларына шулай ук безгә язылган фотоларга да язалар инде аны. Андый комментарийларны нишләтәсең? Бетереп атасыңмы син, калдырасыңмы? Бетермим, миңа инде кайбер дусларым яза, Лилия, бетереп ат инде аларны дип. Мин әйтәм нәрсәгә? Кешеләр күрсен, дөньяда нинди кешеләр барлыгын. Кемдер инде яхшылык тели, кемдер яхшылык теләми. Әллә ниләр язучы кешеләр дә бар. Моңа бары тик теге бик җитди игътибар бирергә кирәк түгел дип уйлыйм. Тыңлар кешеләр бар, алар теге киңәшләр бирүче, критика язучы кешеләр бар. Барысы да нәрсәдән тора? Кем әйтүеннән тора. Шуңа күрә
теге һәрбер язган әйбергә игътибар итә башласаң, теге кайгыра башласаң, бу бит инде гел ничек дип әйтим, больницага ятырга була, Алла сакласын. Шуңа күрә теге бу безнең профессиянең бер өлеше дип әйтәсем килә һәм моңа ничектер тыныч карарга өйрәнергә кирәк. Су буенда учак яна җырын син яңартып җырлыйсың. Бер ханым көйне тыңламый, Зөһрә Шәрифуллина моны сәхнәдән бәреп төшерә инде дип язган. Зөһрә апаның синең башкаруда бу җырны ишеткәне бармы һәм синең бу фикергә карата җавабың? Ул мин аны очраттым ТНВда бер көнне. Әлбәттә инде мин теге җырны алганда авторлардан ризалык алып җырладым шул җырны. Зөһрә апаны күрдемдән, ой, сәлам Лилия, җырны яңартып ясаткансың икән диде инде ул миңа. Бик яхшы, бик матур килеп чыккан, дәртле килеп чыккан, молодец диде. Шуңа күрә аның да ризалыгы булуы минем өчен бик мөһим. Чөнки бит инде аннан башка минем хәтеремдә юк, башка кешенең җырлаган шушы җырны. Мин инде кичкенәдән ук хыялланган идем шушы җырны яңартып ясатырга. Һәм менә ниһаять вакыты килеп җиткәндер хәзер. Бик яратып җырлыйм аны, бик ошый. Һәм әлбәттә минем уйлавымча без менә шушындый ретро җырларны һаман да яшәтергә чыгарып торырга тиеш. Чөнки менә яшьләр үсәме безнең теге вакыт алга бара һәм аларга да ишеттерергә кирәк. Бәлки аларның теге элекке форматта тыңлыйсы килмидер. Аларга менә шушы яңача форматта җиткерәбез. Минем уйлавымча бу уңай күренеш дип уйлыйм. Быелгы концерт программага килгәндә ул нәрсә белән үзенчәлекле булачак? Беренчедән аның үткәрү урыны ул Эрмитаж, бу танцпол бит инде, тик минем концерт дискотека булмаячак, концерт булачак. Мин инде ничек дип аңлатам кешеләргә, теге мәсәлән күз алдына китерегез, рус артистлары киләләр концертлар белән, кеше басып карый. Менә шундый форматта узачак. Әле моңарчы мондый форматта концертларның булганы юк дип уйлыйм, тик дискотекалардан кала. Шуңа мин теге ничек дип эксперимент ясап карарга булдым. Әлбәттә куркыта. Шул площадка, аннары киемнәр, гомумән сәхнәдәге биюләрнең куелышы, ул менә теге кием, биючеләрнең киемнәре, репертуар, яшьләр шәрәктә шул ретро җырларда була, яшьләр шәрәктә һәм инде бер сюжет белән барачак. Теге елгы кебек мин ясарга булдым концертны видеолар белән. Ничектер менә күбрәк яшьләргә яраклаштырып дип әйтимме? Чөнки яшьләрнең бик концертларга йөрергә хәзер теләге юк дип әйтәсем килә. Авыр. Белмим менә ничек үтер, ничек булыр, ничек кабул итерләр. Тик менә шушындый форматтагы концертлар булса, мин үзем дә бик теләп барыр идем. Шуңа күрә дә үзем шулай итеп ясап карарга булдым. Менә ничек үтер, белмим. Бүгенге көн тамашачы ул нәрсәне күрергә тели? Син аны сизәсеңме? Нәрсә кирәк тамашачыга? Кемгә нәрсә кирәк? Ул тамашачының кешесеннән тора. Кемгәдер моң гына кирәк, кемгәдер шоу кирәк, кемгәдер менә шәхсән теге шәхес үзе ошый инде менә җырчы бул, ничек дип әйтим, образ ошый җырчының. Әйме тавышы булмау да мөһим түгел кешегә. Әйтеп булмый, һәр җырчының үз тамашачысы бар. Теге тамашачыга менә шушы гына кирәк дип әйтеп булмый. Төрле артистлар булырга тиеш, төрле образлар булырга тиеш. Минем уйлавымча, эстрадада ассортимент булырга тиеш. Чөнки бер юнәлешкә генә теге калса, бөтен эстрада ул кызыкта булмаячак. Теге төрлечә булырга тиеш. Шулай булганда кызыклы да ул һәм һәр кеше өчен үзе яраткан стиль, музыка стиле табылачак. Һәм инде шул татарча җырлар да ортачак дип уйлыйм мин. Татарча җырларны тыңлаучылар. Менә синең Лилия Хәйруллина ул исем артыннан чабамы? Сиңа исем кирәкме менә? Татарстанның халык артисты дигән. Ул инде теге күбрәк статус өчен андый исемнәр. Шуның өчен генә эшлим дип әйтмәс идем. Мин гомумән хәзер эшлим менә үзем өчен. Иҗат итәм дип әйтим инде. Менә үземә нәрсә ошый, нинди җырлар ошый, шуларны мин башкарам. Ул халыкка ошап бетмәскә дә мөмкин. Чөнки ул теге иҗат җимеше булгач, ул теге специфик булырга да мөмкин. Мин теге кешегә ярыйм әле, яраклашыйм әле, халык мондый җырны тыңлый дип, андый җырлар чыгармыйм. Менә үземә ничек ошый, шулай башкарам. Шуңа күрә мин теге ниндидер биеклекләргә менәсем килә, үрләргә менәсем килә дип әйтмәс идем. Бары тик әлеге вакытта иҗат итәм. Тамашачы үзе табылыр дип ышанып калам.
Әлеге вакытта менә шушындый юнәлештә дулкында дип әйтәм.